Ядкәр абый, ничек? Җырлавың ничего, ничего. Йокы килә! Йокы? 30 ел йокладың бит инде, һаман җитми кешегә. Эй, профессор! Профессор! Кайда инде? Нинди профессорны эзлисең тагын? Нинди? Профессор Фәтхетдинов! Фәтхетдинов? Нишли соң ул? Җыр белән дәвалый. Җыр белән? Ник ул бит инде сезне уятты. Уят, җыр беләнме? Әйе. Мин кайда соң хәзер? Без сезнең фатирда түгел, ә ветеринар, ой, вокальный лечебницада без. Вокальный лечебница? Әйе. В общем, беренче тапкыр ишетәм. 28 ел сезне кебек очракларны өйрәнә инде ул. 28 ел? Кара, 28 ел минем аркада кеше булып йөри икән. Авыз күтәреп җырлап йөргән профессор нинди профессор икән инде ул? Күрәсең шуны. Хәзер чакырам. Профессор! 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 Эй, юкка да чыккан. Профессор! Ана, ана, ана. Ана. Нәрсә кычкырасың? Нәрсә кычкырасың? Мин сиңа. Ай, Алла. Ядкәр Закаревич! Каян белә бу мине? Яңа гына сөйләдем бит инде. Сез мине белмәсәгез дә, мин сезне бик яхшы беләм. Сез иптәш Фәтхетдинов. Әйе. Иптәш Фәтхетдинов, сез бит җыр белән дәвалыйсыз икән. Менә 30 ел гомеремне йоклап үткәргәнмен. Менә йокыдан уянуга әнкәем искә төште. Әнкәемнең мендәрендә йоклагангамы? Менә исән микән, юк микән инде әнием. Менә күңелем тыныч түгел, күңелемне дәвалый торган берәр даруыгыз юкмы? Уянгач та әнкәй искә төшкәч, бик шәп инде ул. Димәк, әле сез үлмәгән, яшисез. Өмет бармы? Бик шәп бер дару бар. Әйдә генә утырып, менә утыргычка утырып. Утыргыч ул, утыргыч. Булма. Әнкәемнең матур истәлеге, туй бүләге мамык мендәре, мендәрләргә бахыр сеңеп калган әнкәемнең дога сүзләре. Бар булыгыз, балалар дип, бар мендәрләр әнкәй бүләге. Яши кебек мамык мендәрләрдә әнкәй рухы изге теләге. Бар булыгыз, балалар дип, бар мендәрләр әнкәй бүләге. Яши кебек мамык мендәрләрдә әнкәй рухы изге теләге. Ял итегез, ял итегез. Тауган җирем, сине сагынганда, ишетәм мин казлар тавышын, үткәннәрне барлап хәтерендә балачакка кайтып барышым. Бар булыгыз, балалар дип, бар мендәрләр әнкәй бүләге. Яши кебек мамык мендәрләрдә әнкәй рухы изге теләге. Баз юлыккач инеш буйларында әнкәй көзен мамык очырган, бәхет теләп ак мамыктан әнкәй безгә диеп мендәр тутырган. Бар булыгыз, балалар дип, бар мендәрләр әнкәй бүләге. Яши кебек мамык мендәрләрдә әнкәй рухы изге теләге. Әнкәй рухы изге теләге. Менә Әнкәйләрне искә төшереп алдык. Менә.